2 вакыт. 2 вакыт. Мына шушы жырны жырлаганда бир анекдот искә килеп төшә. 2 вакыт Куранда сырашалар. Аулларны кемнәр сырлаган? Балыкта барыбыз, бер төбендә тирләр. Кемгә шәр сәсләрбез дип әйтте ди. Шылар үтеп, язылар килә бер вакытына. Күкрәк шәшә, батыкан шафлар бер вакытына. Яшелеке вакыт, матур вакыт бер вакытына. Ярлы суы таштыны кебек шафлар бер вакытына. Бер вакытына. Балалар үсе берегән шафлар, бер вакытына. Баннатылар яңартыкан шафлар, бер вакытына. Үкрәкләрдән кошмар ша, бер вакытына. Зур тормышлар, кышкан шафлар, бер вакытына. Алма атыбек матур шафлар, бер вакытына. Сиер шаплар, сиер шаплар, бүгі вақытына. Мәне кебек таза шафлар бер вакытына. Иммерләрне үзәр шафлар бер вакытына. Яңа йортлар кияр шафлар бер вакытына. Кешеләргә кирәк шафлар бер вакытына. Бер вакытына. Жыршыбыз Ринат Каимовны чакырабыз. Рахим итеп каршы алыгыз. Салам-салам дустар, бәрәм белән. Ай,
Kaşı bizde mi yatırda? Paralarını yolladıklar Yaşık sabık aradı Yaşık cemaat ben bu hendus Derbemizde yarattı Paralarını yolladıklar Yaşık sabık aradı Yaşık cemaat ben bu hendus Derbemizde yarattı Обязательно еще одна, конечно. Сабантуй песня! Еще зажигательнее.